Hayırlı gün исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасының чираттагы чыгарылышы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Идел буйлап сәяхәт итү Идел буе федераль округы өчен иң мөһим туристлык юнәлешләренең берсе булырга мөмкин. Әлегә моңа теплоходларның бик нык тузган булуы комачаулый. Бу турыда Идел буе төбәкләренең закон чыгаручылар берлегендә сөйләштеләр. Утырыш Оренбург өлкәсендә узды. Анда 14 төбәкнең парламент башлыклары катнашты. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да үз фикерләре белән уртаклашты. Киңәшмәне Россия президентының Идел буе округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров үткәрде. Шулай ук милли сәясәтне гамәлгә ашыру турында да фикер алыштылар. Фәрит Мөхәммәтшин бу өлкәдә Татарстан халыклары ассамблеясы эшчәнлеген мисал итеп китерде. Парламент башлыгы бу тәҗрибәне башка төбәкләрдә дә кулланырга тәкъдим итте. Бик эссе һава торышы урнашу сәбәпле Татарстанда 30 июньнән гадәттән тыш хәл режимы кертелергә мөмкин. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә узган махсус комиссия утырышында билгеле булды. Республикада һава температурасы нормадан 9 градуска югары. Июнь ахырына кадәр шулай торыр дип фаразлана. Бу исә быелгы урып җыю кампаниясенә тискәре йогынты ясаячак. Белгечләр хәл шулай дәвам итсә, уңыш гектарыннан 20 центнердан артмаячак дип фаразлый. Мондый эсселек нинди чаралар күрергә мәҗбүр итә? Безнең репортажда. 1 метр тирәнлектә постоянно тора торган влаг булырга тиеш. Монда дым юк ди Биектауның крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Рәфик Гыйлметдинов. Быел бу гәрчиш кырыннан уңыш алырга өметләнми дә. Авыл хуҗалыгында 70 ел эшләү дәверендә мондый кырылыкны 3-4 тапкыр күрдем ди. Быел минем яравыйлар да шул гәрчис иденде. Менә урожай китә торган түгел. Бекәс урожай. Аны бүген әтергә авыр, менә монда шулай була дип менә күреп тора. Монда навид эштән бер урожай уже. Хәзер республиканың күпчелек районнарында һәм кырларында шундый хәл. Кырылыкның авыл хуҗалыгына йогынтысы гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышының көн кадагына чыгарылды. Ул президент катнашында уза. Хөрмәтле хезмәттәшләр, пока нет того, что было в 2010 году, но ситуация весьма острая. Эш тәүлек дәвамында һава дымлылыгы 30%-тан кимрәк, температура 25 градустан югарырак, җил тизлеге секундына 8 метр. Мондый һава шартлары үсемлекләрне киптерә ди синоптиклар. 28 числа 27 июньгә кадәр һава температурасы шулай югары торачак, 36 градуска кадәр эсселек көтелә, явым-төшем юк. Бу исә булай да начар хәлдә булган бертөкле культураларга тагын да тискәре йогынты ясаячак. Шуның белән бәйле рәвештә синоптиклар Татарстанда гадәттән тыш хәл режимы кертергә тәкъдим итә. Думаю, будет правильно, наверное, все-таки объявлять чрезвычайную ситуацию в связи с сложившимися погодными условиями. Ждать в море погоды уже точка невозврата прошла. Сейчас надо готовиться к той ситуации, которая уже сложилась. Югыйсә чәчү бик оештырылган төстә барды, дым саклау өчен зур эш башкарылды. Быелгы кампания 28 миллиард сумга төшә, әмма соңгы атнадагы хәлләр кискен чаралар күрергә терә. Әйтик, Күкмарала, Ешмәслим, Әлмәт районнарында яңгыр бөтенләй яумаган диярлек. Шуңа тармак министры сугару һәм яфрактан тукландыруга игътибарны арттырырга киңәш итә. Моннан тыш ашлыкта бу һәм аны сатып алу эшләрен район башлыклары шәхси контрольгә алырга тиеш. Җитештерүчеләргә ашлыкны республика оешмаларына гына сатырга тәкъдим итәләр. Быелга нинди уңыш көтелә? 20 центнер артык бүген өметләнеп тормыйм. Бүген технологиялар буенча бөтен хуҗалыклар белә, ничек эшләргә, менә листовой подкормкалар буенча без инде узган елда быелны бик каты эшенә бардык. Кем бөтен технология белән эшли, аның результаты булачак. Кем әз эшли, начаррак эшли, анардан инде күп нәрсәләр көтеп булмый. Барысы өчен шуның 5 миллион 200 тонна зерна кирәк. Рөстәм Миңнеханов шунда ук терлек азыгы күләме турында республика буенча мәгълүмат җыярга кушты. Хәл булай барса, кайда нәрсә кирәк, нәрсәләрне сатып алырга кирәк булачакны бүгеннән үк сөйләшә башларга дигән күрсәтмә бирде президент. И сельхозформирование, и личные подворья. Вот вам неделю времени провести балансовые комиссии, провести там. И мы ситуацию увидим. Упорное решение надо сделать. Решение созданы. Спиртовики пусть ищут зерно сразу. Промышленники пусть ищут зерно. Внутреннего баланса не будет. Сегодня надо контрактовать, сегодня надо уже искать варианты. Другого пути не будет. Надо отселят, на парадах, 3 миллиона зерна соберем, не соберем, уже гарантии нет. Минус Лайберга. Татарстан хөкүмәте республикада гадәттән тыш хәл режимы кертү мәсьәләсен карый. Хәлне тәгаенләү өчен бер атна бирелде. 30 июньдә комиссияның чираттагы утырышында төгәл карар билгеле булачак.
Россия эшмәкәрләренең хокуклары турында Казанда сөйләшәләр. Илнең 60 төбәгеннән эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилләр башкалага төбәк-ара конференцияга җыелды. Анда бизнесны борчыган төп мәсьәләләр, планнан тыш тикшерүләр, товарларны экспортка чыгару, интернет аша сату итүгә күчеш кебек мәсьәләләр күтәрелде. Кануннарга алар нинди үзгәрешләр тәкъдим итә? Алга таба. Начнем с того, что у нас в этом году была отмена НВД. Үзләре кайдан гына килсәләр дә проблемалары уртак. Воронеж эшмәкәрләрен борчыган мәсьәләләр дә Татарстандагы кебек. Салым системасы, товарларны маркировкалау, пандемия тәэсире. Пандемия сыграла свою роль, безусловно. Пандемия үз ролен уйнады. Эшмәкәрләрне беренче чиратта сатып алу, ихтыяҗ мәсьәләсе борчый. Алар төрле вәзгыятькә җайлашалар, әмма сатып алучының булуы кирәк. Эшмәкәрме, аның хукукын яклаучы вәкаләтле вәкилме, һәркем бу очрашуда үз соравына җавап эзли. Төбәкләрдә үзләрендә эшләгән оешмаларга бик читен. Менә бу федераль рәвештә эшләүчеләр, алар бит инде дәүләттән күп җирдән акча ярдәм алып торалар. Ә менә кичкенә эшмәкәрләргә акча җитеп бетми, ярдәм җитеп бетми. Шонкралар үсә алмый. Шонкра менә төбәкләрдәге җитештерүчеләргә читенрәк була. Одни из наиболее, наверное, острых. Эшмәкәрләр өчен иң әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе ковидка каршы көрәш чикләүләре. Моны аңлыйлар, хезмәткәрләре дә, клиентлар да вакцина ясаткан булырга тиеш икәнлегенә аңлап карыйлар. Вакцина ясату мәсьәләсенә килгәндә ул кызыксындыручы чара булырга тиеш дип саный Россия президенты каршындагы эшмәкәрләр хукукын яклау буенча вәкаләтле вәкил. Стимулы могут быть разного свойства. Төрлечә кызыксындырып була. Икътисад өлкәсендә ниндидер яңа мөмкинлек биреп, я булмаса аерым бер өлкәдә эшләргә рөхсәт биреп. Шуңа мин бүген халык белән эшләүчеләр җәмәгать туклану урыны мул, кеше күп катнаша торган күңел ачу чараларымы, алар вакцина ясаткан булырга тиеш, чир таратучы булырга тиеш түгелләр дип саныйм. Бизнес-омбудсменнар эшмәкәрләрнең проблемаларын хәл итеп кенә калмый, эшмәкәрлекне үстерү юлларын да эзли. Конференциядә моның өчен 8 төрле юнәлештә эшләргә тәкъдим итәләр. Берсе Столыпин реформасы 2.0, бу яңа агрореформа. Нигезендә Столыпин керткән реформа тора. Фермер төркемнәрен булдырудан гыйбарәт. Икенчесе сәламәтлек индустриясе. Моннан тыш чимал, транспорт, туризм мәсьәләләре, шулай ук иң мөһим тармак җитештерүче кеше бизнесны үстерү. Россиядә ул 7% кына. Арттыру өчен әйтик, Татарстандагы кебек сәнәгать мәйданнарын булдырырга кирәк. Утырышта күтәрелгән мәсьәләләрнең берсе дәүләт күзәтчелеге тармагына пандемияның үз төзәтмәләрен кертүе. Планлы тикшерүләрнең аудио һәм видео форматта узуы эшмәкәрләр өчен гадәти күренешкә әйләнде инде. 1 июльдән дәүләт һәм муниципаль күзәтчелек турындагы яңа законның күпчелек кагыйдәләре гамәлгә керә. Аның нигезендә эшмәкәрләр азрак тикшереләчәк. Административное давление на бизнес. Эшмәкәрлеккә хакимият тарафыннан басым, эшмәкәрләрнең хукукларын бозу, икътисад үсешен тоткарлаучы проблемаларның берсе. Былтыр Идел буе федераль округында гына да прокурорлар тарафыннан эшмәкәрләр хукукын бозуның 44 мең очрагы булдырылмый кала. Республиканың дәүләт советы рәисе Татарстандагы эшмәкәрлек проблемаларын хәл итүдә бизнес-омбудсменның ролен әһәмиятле дип атады. Сегодня институт уполномоченного по защите прав предпринимателей в нашей республике действует как механизм обратной связи, без которой невозможно выстроить эффективную систему управления. Пропуская через себя тысячи обращений, мы четко видим системные проблемы, которые мешают развитию бизнеса. С помощью предпринимательской экспертизы готовим предложения по их решению и вносим на уровень руководства страны. В прошлом году удалось добиться существенного снижения уголовного давления на предпринимателей в Республике Татарстан. Уголовное дело десягинде, менә безнең 20 елны алсак, аларның саны 45-тән 2019 елдан алып 11-гә хәтле төште, 4 мәртәбә. Бу инде безнең федераль округта иң яхшы показатель. Конференциядә яңгыраган киңәш тәкъдимнәрне төбәк бизнес-омбудсменнары үзләрендә дә файдаланырга җыена. 22 июнь безнең илдә хәтер һәм кайгы көне. Бөек Ватан сугышы башлануга быел 80 ел тулды. Сишәмбе дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин хезмәт ветераны, концлагер тоткыны булган София Вельтман белән очрашты. Ул 1934 елда Белоруссиядә туган. Бала чактан әти-әнисен югалтып концлагергә эләгә. София Вельтман бүгенгә кадәр аны совет партизаннары ничек коткарганны хәтерли. София ханым гомер буе Качалов театрында гример булып эшләгән. Очрашуда ул сугыш вакытында хәрбиләрнең ятим калган балаларына социаль ярдәм күрсәтү мәсьәләләренә тукталды. Фәрит Мөхәммәтшин моның буенча дәүләт советы депутатлары закон чыгару инициативасы белән дәүләт думасына мөрәҗәгать итү мәсьәләсен карыячакбыз диде. Парламент рәисе үзе София Вельтманга колак аппараты алу өчен матди ярдәм күрсәтте.
Владимир Путин кушуы буенча 1 июльгә ил хөкүмәте балалы гаиләләргә ярдәм чараларын тәкъдим итәчәк. Максат бу категорияны хәерчелектән саклау. Яңа кертелгән төзәтмәләр нигезендә гаиләләргә ярдәм Конституция белән гарантияләнә. Күп кенә чаралар гамәлдә инде. Ана капиталы 1 балага да бирелә башлады. Аз керемлеләргә айлык түләүләр кертелде һәм башкалар. Тагын нинди ярдәм кирәк? Дәүләт думасына депутатлыкка кандидатларга киләчәктә нәрсәгә игътибар итәргә? Бүген Волга клубы экспертлары үз фикерләре белән уртаклаша. Шундый бер очрашудан безнең репортаж. С 1 июля начнутся выплаты на детей от 8 до 16 лет включительно, которые растут в неполных семьях. Владимир Путин үз юлламасында тәкъдим иткән чаралар 1 июльдән законлы көченә керәчәк ди экспертлар. Алар ачыклавынча, Россиядәге фәкыйрьләрнең 72% балалы гаиләләр, шуның 17% күп балалылар. Алар өчен дәүләт ярдәмен ничек арттырырга була? Белгечләр шул турыда фикерләште. Меры должны быть адресны. Ярдәм адреслы булырга тиеш. Акчалар нәкъ менә аңа мохтаҗ кешегә барып җитәргә тиеш. Депутатларга мәктәпләрдә, балалар бакчаларында урын җитмәүгә зарланып еш мөрәҗәгать итәләр. Торак шартларын яхшырту буенча программалар булса да җитәрлек түгел әле. Прежде всего нет этой достаточности для отдельных. Бу чаралар җитеп бетми. Инвалид балаларны тәрбияләүчеләр өчен яңа чаралар кирәк. Күп балалар өчен җир бирә башладык, тик чиратта торучыларның 60% гына ала алды. Инфраструктура мәсьәләсен хәл итәсе бар. Бүгенге сөйләшүдә күп балалы әниләрне һәм әтиләрне пенсиягә алданрак чыгару, яшьләргә өйләнешер алдыннан гаилә психологиясен өйрәтергә кирәк дигән фикерләр яңгырады. Обучить их семьеведению, обучить их решению конфликтов. Психология нигезләрен булачак ир белән хатынга өйрәтсәк, алар күп кенә проблемаларны гаилә кыйммәтләрен аңлау хисабына җиңеп чыга алачак. Гаиләләргә ярдәм буенча тәкъдимнәрне сайлаучылардан да көтәләр. Все наши решения, которые мы принимаем. Моңарчы без кабул иткән күп кенә программалар, кануннар алар сайлаучылар мөрәҗәгатьләренә таянып эшләнде. Без яңа фикерләрне тыңлап, яңа чараларга тотынырга әзер. Гаилә темасы Россия дәүләт думасына депутатлыкка кандидатларның сайлау алды программаларының төп урынын алып тора. Димәк, яңа чаралар буенча эш дәвам итәчәк. Тапшыруны дәвам итәбез. Бу атнада Татарстан югары суды Казанда яшәүче Эльвира Гариповага фатир бирү турында карар чыгарды. Алар озак еллар тузган йортта яшәгән. 2012 елда анда янгын чыга. Казан башкарма комитеты 2 балалы гаиләгә фатир бирми. Вахитов районы суды шәһәр хакимияте ягында булса, югары суд Гариповларны яклап чыкты. Суд залыннан Руслан Хаснетдинов материалы. Предоставить Гарипову Эльвире Гримзяновне. Бүген суд карары озак елларга сузылган эшкә нокта булып яңгырый. Гәрчә хәзер Эльвира Гарипова өчен ул яңа тормыш башлануын аңлатса да, бүген югары суд Вахитов районы суды карарын кире какты һәм гаилә фатир ала алачак. Я, конечно, довольна. Я не ожидала это. Мин гаделлек эзләп аңа ирешә алганыма бик шат. Шактый дулкынланырга туры килде. Шундый карар чыгарганнарына сөенеп бит алмыйм. Дело сложное действительно. Бу чыннан да катлаулы эш. Юридик документларны шактый актарырга туры килде. Татарстан югары суды үзенең социаль юнәлештә эшләвен күрсәтте. Гади кешеләрнең хокукын яклавын раслады. Исегезгә төшерәбез, Казанның Жилгородок Мос отряд 3 бистәсендәге 10 йортта 2012 елда янгын чыга. Бина муниципалитет балансында була. 1 елдан соң Казан башкарма комитеты йортны авария хәлендә һәм яшәү өчен яраксыз дип таба һәм кешеләрне моннан күчерү турында карар кабул итә. Әлеге документ халык кулында булса да, торак бирелми. Башкарма комитет моны йорт янгыннан соң авария хәлендә дип танылу белән бәйләп аңлата. Хәлбуки әлеге бистәдәге 70 елларда төзелгән шундый ук 10 бинада яшәүчеләр күчерелгән булсалар да. Комиссии признан дом непригодным и аварийным. Ни өчен Гариповларның кулларында документлар булуына карамастан алар фатир алмый. Бүген дә башкарма комитеттан килгән вәкил йортны авария хәлендә тану өчен нинди нормативларга таянып эш итүен аңлата алмады. Безнең сорауларга җавап бирүндә кирәк дип тапмады. Пресс-служба я комментарий дает. Казан башкарма комитеты Татарстан югары суды карарына 3 ай эчендә шикаят бирә ала. Самара судына кадәр барып җитәрләрме? Анысын вакыт күрсәтәчәк. Чаллыда яшәүче 13 яшьлек Рүзәл Егоров быел җәен сәламәтләндерү лагерына барачак. Юллама алырга аңа Бердәм Россия партиясе әгъзалары ярдәм итә. Әлеге үтенеч белән фирканың иҗтимагый кабул итү бүлмәсенә малайның әнисе Миләүшә Егорова шалтыратты. Рүзәлне ул бер үзе тәрбияли. Улының күзләре начар күрә. Бар акча дәвалануга китәли ханым. Бу атнада аларга Татарстан дәүләт советы депутаты Светлана Захарова ярдәм итәргә алынды. Гаиләгә берничә лагерь тәкъдим итәчәкләр. Миләүшә Егорова баласына туры килгәнен сайларга тиеш була. Предложено было несколько вариантов. Балага берничә лагерь тәкъдим ителде. Салават күпре яисә саулыкка барырмы? Бу мәсьәләне Ярчаллы шәһәр җитәкчелеге белән хәл итеп
күрсәттерәчәкбез. Рүзәл яхшы ял итәр дип ышанабыз. Барысы да шулай тиз булыр дип көтмәгән идек. Безгә юллама бирәләр. Без бик шат. Су юк, краннан тамчы да килми. Мондый зорлы хәбәрләр бу атнада республиканың төрле почмакларыннан килеп иреште. Ерак авылларда гына түгел, Казанга якын бистәләр дә сусызлыктан интегә. Киләсе репортаж шундый бер мисал. Буа районының Әлши авылында 2 айдан артык су каланчалары яхшылап эшләми. Нәтиҗәдә йортларга су килми. 3 башняның 2-се тыгылган. Суны кайберәүләр куйдан ала, ә кемнең машинасы бар, күрше Ульян өлкәсеннән ташыйлар. Әлши авылында су мәсьәләсе кайчан хәл ителер? Бу хакта алдагы репортажда. Деревня без воды. Без воды мы уже давно, мы рады даже, что вы приехали, что вы будете показывать. Может, как-нибудь решится этот вопрос. Буа районының Әлши авылында суга кытлык май айында башланды ди җирле халык. 3 скважинаның 2-се ком һәм балчык белән тыгылган. Шуңа эчә торган чиста су авыл йортларының бик азына гына килә. Онсы да үзеклек белән самавырдан аккан сыман гына. Немножко было, да и сейчас нет уже. Все. По утрам, говорите, бывает, да? Да. 2-3 часа станешь. Бу авыл шактый зур, биредә 700-гә якын кеше яши. Менә шундый эссе җәйге көннәрдә сусыз утыру бигрәк тә зур сынау ди җирле халык. Ярый да авылда берничә менә шундый ныгытып ясалган кыйлар бар. Алардан чыккан суны эчәргә дә һәм башка максатларда кулланырга да мөмкин. Күпләр үз хуҗалыкларында менә шундый скважина бораулаткан. Владимир Садовников күршеләрендә су белән тәэмин итә. Тик җиткереп булмый, эссе җәйдә бакчадагы яшелчәгә дә күп кирәк. 200 литр выйдет и все. Моннан 200 литр су алып була инде, аннан килми башлый. Җир астында су җыелганын көтеп торырга кирәк. Машинасы булган кешеләр эчә торган чиста суны хәтта күрше Ульян өлкәсеннән алып кайта. Не доезжает цель, но он уже Ульяновская область. Минем ирем Ульян өлкәсенә Цильнага йөри, шуннан су да алып кайтам. Үзебезгә кунакка килүчеләргә дә су алып килергә кушабыз. Да вообще, куда девать? Хорошо у меня еще машина, а у кого нет ее? Су мәсьәләсен ничек хәл итәргә җыйнуларын ачыклау өчен без Әлши авыл җирлеге бинасына килдек. Ишектә йозак, халык әйтүенчә, авыл җирлеге башлыгы ялда. Телефоннан да элемтәгә чыгып булмады. Продолжается попытка дозвониться до абонента. Бу проблема хакында Буа районы хакимиятендә дә беләләр. Анда әйтүләренчә, монда сазлык, ком һәм балчык катламы да калын. Шуңа каланчаны чистартып булмый. Забиваются скважины. При большом потреблении вода с собой вытягивает. Мондый күренеш башка җирләрдә дә күзәтелә. Каланчалар тыгыла, чөнки су күп агызыла. Нәтиҗәдә җир астындагы ком һәм балчык кузгала. 2 оешма килеп чистартып карады, барып чыкмый. Махсус җайланмалар кирәк. Судан файдаланган өчен җирле халык акча түләми диләр. Ни өчен скважинаны тыгыла торган урынга куйганнар? Хәзер каланчаны чистарту өчен район бюджетыннан 200 мең сумнан артык акча бүленгән. Бу мәсьәләне атна 10 көн эчендә хәл итәргә ышандыралар. Су булмауга зарланып, депутатларга да халыктан еш мөрәҗәгатьләр килә. Дәүләт сайтының узган сессиясендә хөкүмәт сәгате кысаларында татарстанлыларны су белән тәэмин итү мәсьәләсен карадылар. Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министры Марат Айзатуллин чыгыш ясады. Особая сложная ситуация в этом вопросе в сельской местности. Там в основном объем воды, потребляемый населением в летний период, расходится для полива. При этом для доведения качества воды, получаемой из подземных источников до нормативных значений, необходимо устанавливать дорогостоящее оборудование для очистки. В этом случае стоимость воды для населения необходимо значительно увеличить. Здесь целесообразно рассмотреть возможность внесения изменений в санитарные нормы, предусмотрев возможность предоставления для сельского населения воды условно-питьевой, а для нужд приготовления пищи в индивидуальных жилых домах гражданам приобретать воду в пунктах разлива или устанавливать индивидуальные системы для очистки воды. Насколько изменится стоимость воды для сельчан в случае доведения ее до нормативного состояния по сравнению с действующими тарифами? Примерно проводили такой анализ. Я думаю, он будет стоить не меньше 100 рублей. А есть отдельно, даже если брать совхоз майский, там они поставили доочистку. Сегодня куб воды там стоит 160 рублей. Ко мне конкретно обращаются с нескольких деревень. Но до них, когда вода дойдет чистая. Вот эта программа, когда до них дойдет, они не могут просто на нее рассчитывать. Вот в чем дело. Понятно? Всем понятно, но делать надо. Делать надо. Республика Татарстан не безводная республика. И Волга есть, и Кама есть. Достаточно большой объем воды. Да, по тарифам можно сегодня очень много заниматься, искать, почему так дорого и так далее. Но когда бесхозное, значит, водозаборное устройство есть, не обложенное ни налогом, не обремененное ничем. Значит, так, товарищ министр финансов,
бесхозные. Речь идет о здоровье, о безопасности людей, тем более в сельской местности. Надо сказать, это проблема не Министерства строительства, архитектуры и жилищно-коммунального, то есть не только его. Это непосредственно эксплуатирующие организации, строительства. Правительство республики. Мы обратились в правительство, на сегодняшний день обращение комитета по данному вопросу находится в правительстве. Понятно, что это межведомственная задача. Межведомственная, согласен. И экологи должны работать, и землеустроители работать, и водно-ресурсное хозяйство наше работать. Но, значит, вас поставили главным сегодня докладчиком от правительства республики. В почте обращений писем и на встречах с гражданами этих вопросов немало. Еще раз говорю, мы не Саха-Якутия, я не знаю, еще где-то там нехорошо приводить примеры засушливые регионы России, окаймлены водными ресурсами, хорошей питьевой водой и с хорошими очистными сооружениями эту задачу вполне способны выполнить. Россия Холоклары Ассамблеясына дәүләт статусы биреләчәк. Бу хакта бу атнада Татар Федераль Милли Мәдәни Мөхәррият Советы рәисе Илдар Гыйлметдинов белдерде. Статусы үзгәргәч, ассамблеяга дәүләт тарафыннан ярдәм тагын да күбрәк биреләчәк. Моннан тыш, Россия төбәкләрендә аның филиаллары ачылачак. Хәзер Татарстанда ассамблея актив эшли. Күпчелек районнарда халыклар дуслыгы йортлары бар. Алар кешеләр белән даими элемтәдә. Халык санын алыр алдыннан милләттәшләр арасындагы элемтәләр тагын да ныгырга тиеш ди Илдар Гыйлметдинов. Ул бит нәрсәгә кирәк? Нишләп сез үзегезнең татар икәнлегегезне күрсәтергә? Ул федераль үзәккә дә, ул Татарстанга да кирәк. Безнең программаларыбызны барлаган вакытта киләчәктә белергә, ничек итеп регионнарга нинди күләмдә ярдәм күрсәтергә, күпме күләмдә әсбаплар бирергә, ничек итеп җирле шушы региональ власть белән аралашырга, аларга нинди таләпләр куярга кайбер очракта. Казанда татар, рус, мари милләтләренең үзенчәлеген чагылдырган ишек алды барлыкка килде. Кызыл Какшай һәм Повстанческая урамнары чатында 4 йорт янын безнең ишек алды президент программасы нигезендә төзекләндергәннәр. Ул бу программа нигезендә быел кулланышка тапшырылган беренче объект. Кызыл Какшай Мари Эл Республикасына чыга торган яктагы юл булганга, яңартылган йорт янында мари халкының милли бизәкләрен дә кулланганнар. Без дуслар белән уйныйбыз, башка дворга кирәкми барга. Бу ишек алдын хәзер тонырлык түгел, якын тирәдә яшәүчеләр шатланып туя алмый. Төзекләндерү эшләрен алар белән киңәшләшеп башкарганнар. Машина куярга урын кирәк безгә. Жительләр бик сорадылар. Шул просьбаны үтәделәр. Рәхмәт. Әнә паласларга да урыннар бар. Бик күркәм, бик яхшы, миңа бик ташады. Сейчас все обустроено. Балалар мәйданчыгы иске иде, хәзер барысы да заманча. Балалар шатланып туя алмый, без аларга карап шатланабыз. Здесь были проблемы и с разбитыми дорогами. Безнең ишек алды президент программасы буенча яңартылган йорт янын шәһәр мэры Илсур Мэтшинда карап чыкты. Төзекләндерү эшләрендә идарәче компаниядә актив катнашкан, яшелләндерү өчен алар җаваплы. Шыкыр булган урында хәзер үлән үсә, инженер шелтәрләрен менә шундый сандыклар белән яшергәннәр. В целом в этом году мы сделаем 408 дворов в Казани. Быел Казанда 408 ишек алды төзекләндереләчәк. Бу яңартылган 524 мең квадрат метр мәйдан дигән сүз. 110 мең кешегә кагылачак. Бик мөһим һәм кирәкле программа дип уйлыйм. Данный двор Бу ишек алдында хәзер бөтен микрорайон халкы җыела. Өлкән яшьтәгеләр ял итсә, балалар уйный, заманча утыргычлар, чүп савытлары, яктырткычлар, халык монда үсеп утыручы юка агачларын кисмәүне сорады. Үтенечкә кулак салдык. Бу ишек алдын төзекләндерү халыклар дуслыгы һәм туган телләрне саклау елына багышланган. Шуңа күрә архитекторлар һәм биредә яшәүчеләр өч халыкның татар, рус һәм мари милләтенең үзенчәлеген бирергә тырышкан. Татар милләтен менә шушы рәсемдәге әби чагылдыра. Аның яулыгындагы бизәк тирә-юньдә урнашкан йортлар бизәлешендә дә кабатлана. Безнең ишек алды президент программасы буенча Татарстанда 1074 объект төзекләндереләчәк. 2021 елда бу эшләр республиканың 40 муниципаль районында һәм 2 шәһәр округында барачак. Казанда әлегә быелгы программа 40%-ка үтәлгән. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.